Татарлар тапшыруы Кострама шәһәрендә булып кайтты. Сәяхәтебез Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиевның эш сәфәре белән бәйле иде. Ул якын тирә шәһәрләрдә урнашкан татар иҗтимагый оешмалар активы белән очрашуында үз эченә алды. Милләттәшләребез Мәскәү, Ярославль, Тверь, Владимир һәм башка шәһәрләрдән җыелган иде. Тулырак Ләйсән Хаҗиева репортажында. Кострома өлкәсендә яшәүче милләттәшләребездән кайнар сәлам. Татарлар тапшыруы Кострома шәһәрендә. Рәсми мәгълүматлар буенча Кострома өлкәсендә 2000-нән артык милләттәшебез яши. Тарихи чыганаклардан билгеле булганча, татарлар бирегә 15-нче гасыр уртасында килеп төпләнгән. Казан ханы Олуг Мөхәммәднең улы Якуб Костромага хуҗа итеп билгеләнгәч, данлыклы татар мурзалары килеп урнаша бирегә. Бүген Костромада аларның нәсел дәвамчылары яши. 1152 елда оешкан шәһәр, бай тарихлы җирлек, фольклор һәм зәркән сәнгате үзәге. Артык зур булмаса да Иделдә урнашуы Кострома үсешенә уңай йогынты ясаган. Икътисади күрсәткечләр, үткәнгә нәтиҗәләр һәм киләчәккә планнар турында Кострома шәһәре хөкүмәт йорты бинасында рәсми очрашуда сөйләштеләр. Чираттагы тукталыш Кострома мәчете. Аллаһ йорты нәкъ шәһәр уртасында урнашкан. Җирле мөселманнарга хөрмәт билгесе бу. Төзелешне 20 ел элек башлаганнар. 3 ел элек тантаналы төстә ачыла. Мөселман дөньясы белән бәйле төп чаралар шушында уза. Җомга намазына 500ләп кеше җыела. Бик зур бил, бик ответственный жил безнең перепись населения, да. Безнең, значит, столетие Татарстана. Безнең бит Мәскәүдә күп совместных браков. Безнең татар телен әз кеше белә. Безнең күп татарлар, значит, православие, да. Ну, без барыбер оптимизм белән карайбыз бу вопросларга. Һәрберсе белән ишләрен, җөрәкләрен дулкынлатып, кузгатып иштән инде, да. Менә шуларны инде, значит, хисләрен иштәге, что алар татар белмәсәләр дә, совместный брак булса да, барыбер без бер татарны без югалтырга тиеш түгел. Кострома Россиянең Зәркән башкаласы. Инде менә 4 гасырдан артык бөтен ювелир эшләнмәләрнең зур өлеше нәкъ менә Костромада җитештерелә. Монда татар яшәгән татар халкы кешеләре уже 100 еллар буе тырышып, эшләп яшиләр. Үзебезчә тырышабыз. Так, иттелебезне алып барырга тырышабыз. Үзебез Сабантуй безнең ел сайын уза. Губернаторыбыз килә Сабантуйга ел сайын, Сергей Константинович. Так, вот үзебезчә татар халкының бар булган национальный культурный табигатьләрен биреп калдырасы килә балаларга. Тырышабыз. Зәркән сәнгате үсешенә җирле татар эшмәкәрләре дә үз өлешен керткән. Заманында ябылу куркынычы янаган ювелир заводны нәкъ менә Флүн әфәнде күтәреп ала. Хәзер завод гөрләп эшли. Ислам диненә кагылышлы 700дән артык дәнә зәркән эшләнмәләр җитештерә. Костромага күрше өлкәләр, шәһәрләрдән дә татарлар агылды. Татарларны ешрәк җиргә тырышабыз. Татарлар белән аралашырга ешрәк, аңлатырга, бүгенге мәгълүматны җиткерергә дә кирәк. Һәм барыбер гаиләләр белән эшләргә тырышабыз. Балалар белән 2 милләтле гаиләсе булса да тырышабыз аңлатырга, переписьдә язып куярга татарларны. Делегация вәкилләре Костроманың данлыклы тау асты татар бистәсендә карап чыктылар. Стояло 2 ряда домов. Один ряд стоял по берегу Волги, второй ряд остался вот здесь. Кызганыч, биредә урнашкан борынгы мәчет инде сакланмаган. Шулай да татар рухы сизелә. Татар зиратына кереп, әрвахлар рухына дуга кылдылар. Эшлекле сәфәрнең тагын бер җитди чарасы татар иҗтимагый оешмалар активы белән очрашу. Кострома татарлар белән элемтә күптәннән ул башланды. Безнең менә элекке монда татар җәмгыяте җитәкчесе Хәсән әфәнде. Аның белән без 2000 еллардан бирле инде таныш идек. Шуңа күрә шул арада бер сирәк кенә булса да, ул безгә килеп, без монда килгәләп йөри идек. Менә бер-бер белән аралашып, белешеп йөри идек. Татар булу минем өчен иң беренче ул менә үзеңнең халыкның тарихын саклау, аның телен саклап калу. Һәм менә шушы тарихны, телене, аның культурасын киләчәк
киләчәк безнең балаларга, оныкларга биреп калдыру дигән сүз. Безнең өчен һәрбер татар кешесе, татар гаиләсе бик мөһим. Шуңа күрә бер караганда Кострома өлкәсендә яши безнең 2000-нән артык татар кешесе. Менә Төмән өлкәсенең ХМОны ямалын алсак, анда 260 мең татар яши, әйме. Свердловск өлкәсен алдык, анда 160 мең татар яши. Шундыйлар бар. Ә монда бер караганда 2000-нән артык, әйдә соңрак калык дип, ала ярамый. ТССРның 100 еллыгына багышланган эстафетаны дәвам итеп, барлыгы 11 өлкә – Кострома, Рязань, Тамбов, Тверь, Тула, Ярославль, Владимир, Смоленск, Иваново, Калуга ТССР флагына үз билгеләрен кададылар. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Кострома.